Самар өлкәсе татарлары турында сөйләгәндә, Гали авылы еш телгә алына. Менә без дә бу авылны үзебез күреп, карап китәргә булдык әле. Саумысыз, милләттәшләр. Гали авыл турында күп сөйләргә, күрсәтергә була. Бер тапшыруга сыеп бетмәячәге көн кебек ачык. Ләкин без шулай да тырышырбыз. Менә хәзер монда бик кызыклы бер шара үтә икән, халкым минем дип атала. Әлеге шара ул традицияга әйләнеп киткән. Бу авылда инде күп еллар дәвамында үтә, якын тирәдәге татар авылларыннан һәм башка милләт авылларыннан киләләр, җыелалар һәм бийләр, җырлыйлар, бәйрәм итәләр кыскасы. Халкым минем бәйгесе Расих Латыпов исеме белән бәйле. Ул халкын, туган җирен яратты һәм халкыбызның байлыгын саклап калу һәм киләчәк буынга җиткерү нияте белән бу бәйге оештырылды. Халкым минем фестиваленә гадәттәгечә якын тирә. Похвестнева, Камышлы районнары авылларыннан һәм бәйгенең дус коллективлары катнаша. Бу елны ерак араны якын итеп килүчеләр Башкортстанның Туймазы районы. Хәзер авылларда да балалар да русча сөйләшәләр күбрәк. Безгә шушы телебезне саклап калырга, гадәтләребезне саклап калырга кирәк. Менә бөтен ниятебез шушы, сакланып калсын авылларыбызда. Телебез, гадәтләребез шушыны инде халыктан югалтмаска шушы әйберне. Авылның яңа тарихы яхшы өйрәнелгән. Хәлле һәм үткәненә битараф булмаган авыл булгач, архивларның да ишекләре ачыла, китаплар да басыла икән. Менә бу миңа да теләсәң нинди кешегә кызык. Керәсең, бөтенесе фотоларда күрәсең. Монда помидор үстерәләр. Менә бу китапны бүләк итәм. Ого, рәхмәт. Хәзер инде бу китап чыкканга, конечно, 10 еллап вакыт үтте. Но история үзгәрми бит инде ул. Сезгә мин яратам шундый китапларны. Әйләнә тирәдә иң оста бавырсак пешерүчеләрнең берсе Рузия ханымды бишеттек. Әлбәттә, оста үз серләрен барсына да сөйләп йөрми. Бәлки үзебез шунда күреп алырбыз дигән өмет белән кирдек. Әгъүзу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Һәр эшне дә башлар алдыннан. Бисмилла дип әйтәсез бу аңламыйча. Йомырка салдык, бисмилла дип. Сода салдык, бисмилла дип. Бөтен эшне дә бисмилла дип башладык. Аллаһка безгә тапшырып башларга әйтә. Кулдан үткән наз. Шешерәм? Булай гына. Булай гына әйттерде, хәзер ике яктан тот. Селкебрәк сал. Селкебрәк сал. Нигә мондай? Шешерәм. Әйдә сал, курыкма, сал. Күтәрмәгез. Сал, курыкма. Tutaq икән бу ерләр. Безнең махсус студия юк, әйбит төшерү өчен. Без гади авылы инде менә шулай ничек бар, шулай теге арттан төшерергә ачуланмассың. Мине тамашачыларга мөрәҗәгать итәм. Хәзер әлеге ширбәтне салабыз да инде булгатабыз гына. Хәзер тукталыйбыз инде шуны. Шуның белән әллүрмени башка эш юкмы? Юк. Гали авылының күренекле изге урыннарының берсе ул Мурат Бабкай чишмәсе. Мурат Бабкай чишмәсе инде. Һәм монда бәреп чыккан шишмә суы бик изге су дип санала. Чөнки гомумән Мурат Бабкайны изге кеше диләр, хәтта әүлия дип тә сөйлиләр.
Ул бу җиргә килеп, бу авылга килеп, бу авыл халкын дингә күндергән кеше. Һәм инде менә бу суга килгәндә инде менә ничә кешедән генә сорасам да авыл кешеләренең әлеге чишмә суы составы ягыннан Зәмзәм суына бик якын диләр. Ягъни Зәмзәм суы бозылмый күпме торса да, әлеге суда күпме торса да бозылмый диләр. Беренчедә генә файдасы булмастыр инде аның, кем белә? Бәлки бәрәкәте булыр. Тырышлык килә. Бабайдан, әбидән, әтисеннән, анасыннан, баласыннан, ыныгыннан правнугына. И бу эшләрне алып барырга иң беренче, конечно, безнең что ата-бабаларыбыз дини булганнар. Диндә бөтен әйбер язылган, эшләп ашарга, грамотный булырга, тырыш булырга, батыр булырга, эшчән булырга, бөтен әйбер язылган. Шуңа күрә дини кешеләр булгач, аларның эшләрдә уңышлы булган, ашлары да тәмле булган диергә инде. Гали авылын тарих ничек сынаса, ул шулай ук нык тора. Халкының үҗәтлеге бәрабәренә батырган җирдән кире калкып, аяк чалгачтан аяк үрә басып, мәңгелеккә юлын дәвам итә. Менә бу сөлгеләрне мин 90-ны сигеп саттым. Менә бу кулъялыкларны 200-ны тараттым, менә шушай сезнең ише килүче. Аннарысың менә хуҗалар нинди мероприятие барсына да тараттым. Бүләк иттем. Ул минем хобби менә бу. Чәчәкләрнең иң матурларын үзәм, күңел хисләремне кушып, җептән чәчәкләр тизәм. Үзеп кабасым килә шул кып-кызыл җиләкләрен. Кияү кәләш сөлгеләре, ястык, мендәр тышлары, сигешләремә күчеп сайрый бар дөньяның кышлары. Табигатьтән сайлап алам сигешләремә бизәкне. Чәчәкләргә жан өрәлмим, шунысы үзә күзәкне. Җитештерү турында бу авылдан тагын берничә тапшыру төшерергә буладыр. Беренчедән, һәр хуҗалыкта диярлек теплицалар бар. Бу авыл халкының төп шөгыле дисәң дә була. Авылларда ул хәтле күп түгел инде. Үзебезгә эшли, үзебез шушында казынасыбыз килә диергә инде. Акчасын да, файдасын да күрәбез, балаларны ашарга, эчәргә, нәбергә итә инде. Икенче юнәлеш ул ит белән бәйле. Колбасалар, казылар, төрле ит продукцияләрен җитештерүдә дә Гали авылы алдынгылардан. Эшли башлыйсың да, тынасың, ул бердә түгел. Эштән курыксаң, тотынмагына инде. Эштән курыкмаска кирәк. Эштән курыкмаска и всё. Менә миңа 70 лет йөрим бит әле шунда. Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип башлыйсың. Бисмилlah белән узатасың продукцияны. Икенче көне килә тәмле дип киләләр. Тәмле микән? Менә хәл кара. Вся продукция аттан. Давид. Менә бу минем кияү. Ул занимается реализацией. Артур кияү генә булса да, бу эшкә бик җитди алына. Авылда иш бар. Эшләсен килсә, можно и авылда эшләргә, городта. Кто хочет, может работать, что авылда эшлиләр, городта да. Авылда, допустим, иш күп. Эшләсен килсә, анарсын күп кеше бит думают, им все должны дать государство, там, родители, еще кто-то. Такого, наверное, не должно быть. Все-таки, если ты хочешь зарабатывать, работать, нужно, наверное, самому что-то делать. И как сказал, там, допустим, мой тесть, и много кто говорит, нужно помогать. Допустим, он нам помогает, мы будем своим детям помогать. И, соответственно, так будет работа продолжаться. Шәхси цехлар янәшәсендә шул ук авыл эчендә зур җитештерү дә бар монда. Хәләл комбинатының күләмнәре һәм продукциясының таралу географиясе шаккатыра. Безнең продукцияны Россиянең бөтен шмакларына җитештерәбез. Самар өлкәсе, Ульян өлкәсе, Татарстан, Башкортстан, Челябі өлкәсе, Екатеринбург һәм монда якын тирәдәге җирләргә дә җитештерәбез. Күп җитештерәбез объемнар. Biz 80-70 türlü колбаса çıkarabız indi, 8 türlü konserve çıkarabız hem de 20 tür polufabриkat çıkarabız. Şul ayına 10-15 tonna колбаса çıkarabız. Мондый авылда нык фермерларда булырга тиеш. Әлбәттә алар күп. Тик менә Камил әфәнденең чабыш атлары аерым игътибарга лаек.
Чабалов, ярышқа еребіз, Оренбург, Уфа, Ульяновск. Бірінші месяцларын алабыз, Алашқа. Сіз өзіңіз кімгәдір нәрседер исбатларға тілейсіз ме, білмеймін, нәрсе үшін? Мен өзім үшін, дүния жүзінде бір күні тұрабыз. Сіз бейт өзіңіз шапмайсыз, бары-бір сіз? Барып, қарап отыруын етірі. Менің атлар дейп ме? Фамилия абайның атларының алмаған бүләкләре дә калмагандыр. Тик әлбәттә эш бүләктә дә түгел тәгаен. Bütün нәрсәне дә материаль яктан гына бәяләп бетереп булмый шул. Жан сораган, жан ашкынганы да бар бит әле аның. Хәзер көндә иртән менә монда керәм, 1,5 сәгать, 1 сәгать монда утырам. Эшкә хәзер рабочийлар килгәнче, иртән 6:00-га киләм, кереп утырам, ашатам. Монда алар янында 1,5 сәгать көндә иртән. Тегендә монда бераз җиргә китсәм генә монда булмый. Мен кабинетка кермим, монда киләм. Бұл бірінші кабинет инде. Әйе. Кімге керек? Мені мұндан іздеп табады. Шо, нәрсте? Тұрмыш мағынасы деп айтып бола ма енді? Бұлай енді нешік болмайын. Оны бет гел дүния ақша біліңні нетмейін. Өз ішіңде тұрға керек. Әзіне для души дегенде тұрға. Келдің міне бұларны яраттың. Әлі бірсі бары менің иелі ayaklarım bir etrakan. Onlar bir kişi alay bulduralmayın. Яшәү теләге, тормышны ярату һәр бер кешенең йөз чалымыннан тыела. Бу дөньяда билгеләнгән вакытыңны үткәрү генә түгел, ә ул аралыкны үзеңә дә, кешегә дә файдалы итеп яшәп, бу җыерчыклы дөньяда эз калдырырга тырышу. Гали авылыннан чыгып киткәндә без күтәренке кәеф белән, оптимистик уйлар белән юлыбызны дәвам итәчәкбез. Һәм әлеге авыл, минемчә, башка татар авылларына да үрнәк булырлык авыл. Ни өчен соң без яхшы милләттәшләребездән, уңышка ирешкән милләттәшләребездән үрнәк алмыйбыз? Менә минемчә, шундый авыллардан, Гали авылларыннан үрнәк алып, үзебезнең авылларыбызга да әлеге ямны кертергә, тырышырга кирәктер.